Сәлам жәмәғәт, яңа шығарылышқа хуш келдіңіз. Хәзір шалт һәм мин қаршығызда булам. Менә булай яхшырак. Аваз ияртемнәре турында ишеткәнегез булгандыр. Алар кеше, башка җан ияләре яисә объектлар чыгарган авазларга охшатып ясалган сүзләр була инде. Без аларны көн сайын кулланабыз. Әйдәгез әле берничәсен карап китик. Мин видео башында инде әйтеп киткәнемнән башлыйк. Ул да булса шалт. Biz аны нинди дә булса кыска һәм кинәт тавышны яисә хәрәкәтне тасвирлар өчен кулланабыз. Теге башка кыз белән үбешеп тора иде. Бу артыннан килде дә шалт итеп сылады яңагына. Малай әйләнеп егыла язды теге. Күрсәтимме әйдә әкрененә? Китәле бар, аңладым мин. Әйдә инде әкрененә сугып күрсәтәм. Юк дим, Курыкканда яисә гомумән калтыраганда нинди тавыш чыгарабыз? Татарча без аны дир-дир дибез. Мөмкинме? Әйе, тыңлыйм. Рөстәм әфәнде, шешәсе бер сүз бар иде. Сез моны бәлки үзегез дә сизгәнсездер инде. Төлтәбем шул, сезгә нидә булса әйтәсе булса, барысы да дир-дир калтырап тора. Компаниябездә бер-беребезгә бер тигез карасак яхшы булыр иде. Бүтән җирдә кебек өстән торучылар һәм астагылар иерархиясе булмасын иде безнең компаниябездә. Әлбәттә Булат әфәнде. Һич шиксез сезнең белән килешәм. Хезмәттәшләремнең үз фикерләрен ирекле рәвештә җиткерә алулары приоритет булырга тиеш. Бу безнең приоритет булырга тиеш. Рәхмәт, Рөстәм әфәнде. Шул гына идеме? Менә бер фикер җиткерергә теләгән идем. Минем хезмәт хакымны һәм вазифамны күтәрү турында сөйләшкән идек бит. Кайчан булыр икән ул? Булат. Дир-дир булмасын дидек бит, әйме. Ярар, булыр, хәл итербез. Рәхмәт яусын сезгә. Сүзен яхшылап әйтә алмаган, аңлашылмый сөйләшкән кеше. Сүзен яхшылап әйтә алмаган, аңлашылмый торган итеп сөйләшкән кеше нинди тавыш чыгара? Ыкмык. Әйе, нәкъ шулай. Ыкмык килү диләр. Ярайды, әзерме? Димәк, барасыңдыр. Сәлам, гафу ит, номерымны югалттым. Синекен алсам буламы дип әйтәсең. Кабатлары. Сәлам, мин номерымны югалттым, синекен алсам буламы? Ярайды, яхшылап әйт. Ыкмык килмичә. Барайды. Сәлам, гафу ит, мин номерымны алдым, синекен югалтсам буламы? Ашык-пошык йөргән кешенең яисә ыгызыгы тавышы нинди була? Беләсезме? Без татарлар аны тыз-быз дип әйтәбез. Агайны, авылны сагындым инде мин. Әле кичә генә килдең бит Казанга. Авылдагы тынычлык һәм табигатьсез авыр миңа. Монда барысы да тыз-быз йөреп торалар. Без тыз? Йо, тыз-быз. Тыз-быз. Көлгән кешенең тавышын татарлар ничек тасвирлый дип уйлыйсыз? Шырык-шырык, әлбәттә. Шуннан да шундай тавыш бит инде ул. Юкмы? Шырык-шырык. Димәк, бүгенге тема барыгызга да аңлашылдымы? Кем шырык-шырык көлүп утырасың анда һаман? Бәлки безгә дә сөйләрсез? Бергә көлербез. Без менә татарча стендап карап утырабыз әле. Булат, син өйдә түгел бит, нинди хәл бу? Әйдәгез күнегүләрне эшләргә керешегез, тиздән тикшерәм. Ярар. Балан бәлеше. Кичкенә чактаннан сасыган нас кисе килә. Кешенең көлүен тагын ничек тасвирлап булганын әйтимме? Михахай дигән аваз ияртеме бар. Ул гадәттә ат кешнәгәндә чыккан тавышны тасвирлый, әмма күчелмә мәгънәдә кычкырып һәм бераз ачуны чыгарып көлү турында да әйтелә. Михахай сүзеннән михахайлау дигән сүздә килеп чыккан. Бүген кайтып барабыз. Яңгыр ява бит инде. Саз, тайгак. Ашыгып баргач, таеп күтемә утырдым инде. Булар михахайлап көлә башладылар. Белим, нишләп бездә кеше таеп егылса, я берәҗен авыртырса, көлү ул норма. Аның бер кызыгы да юк бит инде. Ярый, бонус буларак тагын бер аваз ияртеме. Тавыклар нинди тавыш чыгара? Кыт-кыт. Шуннан килеп чыккан кыткылдау дигән фигыль. Һәм аның да күчелмә мәгънәсе бар. Тиз-тиз һәм артык күп сөйләшкән кешегә карата кулланыла. Менә каратыйм, монда браузерны ачасың да. Монда кыстырышка басасың. Ул икләрне башлагач сиңа логин белән сер сүзне кертергә кирәк. Аларны язып имейлыңа кергәч, менә бу укылган хатлар дигәнне басасың. Аннары җавап бирүче бутынга басасың да, текстны язып, инде бер Туктар улым, тукта, ник кыткылдыйсың соң син? Әзрәк әкенрәк аңлатчы. Безнең кыткылдарга тавыклар бар. Ярый, тагын бер аңлатам.
Demek, mana bu brauzerni ochasың, boshlayman. Anari bu qisqa bosgandan so'ng uyga boshladi. Senga login bilan sirni kerak. Avvaldan yozib Yarый, bugungi video tamam. Әлеге аваз яртымнарын siz көндәлек сөйләмегездә кулланырсыз дип өметләнәбез. Әйдә онлайнга язылыгыз. Biz kun сайын татар телен өйрәнер өчен постлар чыгарып торабыз. Фикерләрегезне аста язып калдырыгыз. Дусларыгыз белән бүлешегез. Исән сау. Күрешербез. Шалт. Endi bastaymiz ba? Jazdırıp durma bu. No, that's too much of course. Nomerimni yo'qotdim, senikini yo'qotsam. Ha. Bizimdir çekmedim.